Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым, минем караучыларым. Исән-сау гына яшәп ятасызмы? Кая югалдыгыз, видеоларыгызда күренми дип сорыйсыз. Атна-ун көн ойрыгы белән авырып яттым әле, даруларның ниндиен генә кулланмадым. Ә минем танышларым арасында ковид белән дә авыручылар бар. Кайчан җиңәрбез бу зәхмәтне бер Аллаһы Тәгалә үзе генә белә. Бу еллык, хөрмәтле тыңлаучыларым, сездән килгән хатлар арасында мәхәббәт темасына кагылышлы язмага тукталырга булдым. Чаллыдан Рәмзия ире белән 7 ел гомер итеп тә мәхәббәт булмаганын язып җибәргән. Кияүгә чыкканда яратып чыкмадым. Вакыт узу белән ярату килер дип уйладым. 2 балабыз туды. Яшибез шунда. Иремә бәйләнерлек сәбәп тә юк. Эшкә вакытында бара, вакытында кайта, акчаны да үз вакытында кайтарып бирә. Балалар дип түзеп яшим, ләкин минем дә гашык булып карыйсым килә дип язып җибәргән ул. Кызык бит, без хатын-кызлар проблемасыз яши алмыйбыз бугай. Мәхәббәтсез гаиләне сакларга кирәкме икән? Бу сорауны мин психолог Резида Акбировага юлладым. Бала дип кенә гаиләне сакларга кирәкмидер. Чөнки аңларга кирәк, кая баланың әтисе, әнисе, кая ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләр. Чөнки балага кем кирәк? Әни һәм әти. Алар бала белән барыбер калачак. Баланың күңелендә, баланың кирәгендә барыбер калачак. Шул ук вакытта менә ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләрне балада күреп үсә бит. Һәм әгәр дә инде конфликтлар тулы булса шул гаиләдә, баланың дөрес булмаган ир белән хатын арасындагы дөрес булмаган мөнәсәбәтләр, рольләр уенда кала инде. Һәм ул бәлки киләчәктә үзенең тормышында да дөрес булмаган шул рольләрне уйнаячак. Һәм шул ук ялгышуларны кабатлаячак, шулай? Кабатлаячак, кызганычка каршы. Шуңа күрә бала өчен генә бу гаиләмне саклыйм дип уйларга кирәкми. Психолог фикерен ишеттегез, ләкин мин аның җавабы белән бик килешеп бетмәдем һәм сорауны минем коллегам, инста-блогер Рәфис Атаказга юлладым. Ул ничек уйлый икән? Мин дә эксперт түгел, кияүгә дә китә алмадым, өйләнә дә алмадым, шуңа күрә яныма менә бу экспертны чакырдым, бу зур хатынны, ул 3 бала анасы, хәзер инде 20 елга якын ир белән тора, мәхәббәтле торасызмы? Бәкәте. Аллага шөкер. Менә бу хатынга нинди киңәш бирдең эксперт? Мәхәббәте булмаган, бергә торуның бер нидә мәгънәсе юктыр дип саныйм. Мәхәббәт булмаган семьяда балалар өчен дә семьяны саклап калуның файдасы юк, потому что ир белән хатын арасында мәхәббәт булмаган, шул балалар ул семья итеп тә белмиләр. И балалар өчен үзеңне жертвовать итү неправильно, дөрес түгел. Балаларга мәхәббәт булырга үрнәк тә бирә алмый бит инде булар да бит. Да. Балалар мәхәббәт булган семьяда гына үсәргә тиешләр дип уйлыйм мин. Мәхәббәт булмаган семьяда балага нинди үрнәк бирәсе, нинди үрнәк бирә алалар? Алар семьяның нинди булырга кирәк икәнен дә белмичә калалар, шәйтәмез. Менә шул. Үзең өчен яшәргә дә вакыт кирәк бит. Кем өчендер яшәргә түгел. Балалар өчен дә һәм беренче чиратта үзең өчен яшәргә кирәк дә бит. Мәхәббәтле яшәргә кирәк. Тем более балаларга без образец семьи у них должен быть в мозгах һәркемнең. Безнең үзебезнең әти-әни шундый зур мәхәббәттә яшәгәнгә күрә без дә ирем белән бик зур мәхәббәттә яшибез. Үзебезнең әти-әни кебек. Аллага шөкер. Вот. Шулай. Менә бездән сезгә киңәш. Да. Блогер Рәфис Атаказ һәм аның апасы мәхәббәтсез яшәмәгез диләр. Ә мин сезнең игътибарыгызга Сөембикә журналы редакторы Лариса ханым Маликова белән булган әңгәмәне тәкъдим итәм. Безнең журналда чыкты ул. Марат Кабировның хикәясендә бер мәхәббәтсез яшәгән гаилә сурәтләнә име. Анда ул шундый образлы итеп бирә аны. Менә бу мәхәббәтсез яшәгән ир белән хатын, алар юл буе ниндидер табут күтәреп баралар. Ахры чиктә ул аларның мәхәббәте булып чыга. Һәм дә инде иң җирәккә тигәне беләсез нәрсә булды? Тора-бара балалары буларның туайымы, тора-бара балалар үсә, алар да бу табутны күтәрешәләр инде әниләренә, әтиләренә авыр булмасын дип. Балалар туганда әнисенең, әтисенең бик зур өметләр булды. Бу балалар үсерләр, җыракай чырлар дип, уңышларга ирешерләр дип. Әмма ләкин хикәя беләсез нәрсә белән тамамлана. Балалары да әллә нәрсәгә ирешә алмадылар, чөнки алар да авыр табут күтәреп бардылар әниләренә, әтиләренә булышып.
Демәк, бу хикәядән нәрсә аңларга тиешбез? Бу хикәядән без аңларга тиешбез, мәхәббәтсез гаиләдә балалар да бәхетсез үсәләр һәм зур уңышларга да алар ирешә алмыйлар. Мин үз каналымда яучы Гөлназ Мөхәммәд белән тапшыру эшләгән идем һәм ул бик күп караулар җыйды. Гөлназ да мәхәббәткә корылган гаилә ягында. Үзе дә 50 яшькә җиткәндә үзеннән 20 яшькә яшь Алжир егетенә кияүгә чыгып бәхетен тапкан. Әйдәгез аның фикерен тыңлыйк. Менә мин сезгә ике очраклыны китерә алам, ике хатын-кыз турында сөйләйм сезгә. Икесе дә шулай аларның инициативасы белән, икесе дә яшәрләр гаилә хакына, гаиләне таркатмыйк дип, балалар өчен дип, балалар бәхетле булсын өчен дип, балалар бәхетле була алмады. Чөнки әти дә әни арасында суыклык бар, берни мәхәббәт юк. Ике хатын да нәтиҗәдә депрессия киттеләр. Соңыннан инде берсесе түзә алмады, дөрес юлны сайлады. Ансы инде айырылды. Дөресрәге үзе түгел, ире айырылып китте инде. Бу хатын-кыз кияүгә чыкты. Хәзер инде матур гына итеп яши, балаларын да үстерәләр, балалары зурлар инде. Балалар да үзләрен иркен хис итәләр, үзләре әйтеп торалар инде, әле ярый айырылгансыз. Без сез бергә яшәгән чагында, яни сез бергә яшәгән чагында без үзебезне иркен тота алмадык диләр. Көн сайын тавыш, көн сайын ызгыш, моны безгә күреп тору кирәкми диләр. Хәзер үзләрен бик бәхетле хис итәләр, шулай әтиләре белән дә аралашалар, әмма аерым инде. Икенчесе әле яшәп ята, ханым әле яшәп ята, авыруда, һәрвакытта психологларга бара, дарулар эчә инде. Әмма мин моның нәтиҗәсен күрмим, бу гаилә булып яшәгән нәтиҗәсен күрмим. Шулай ук балалар да депрессиядә, балалар да кеше каршында үзләрен иркен тота алмыйлар. Әти белән әни бит инде ул гаиләнең тамыры. Менә шушы тамыр әгәр нык булмаса, шул тамыр әгәр сау-сәламәт булмаса, мәхәббәт сулары белән сугарып тормаса гаиләне, ничек инде ул шушы гаилә бер бөтен булып яши алсын. Шулай ук балаларга мәхәббәт суларын биреп, мәхәббәтнең нәрсә икәнен күрсәтә алсын. Әлбәттә юк. Шуңа күрә мәхәббәтсез яшәргә ярамый, мәхәббәтле килеш яшәргә кирәк. Мәхәббәт ул безнең дөньябыз, ул безнең шатлыгыбыз, ул безнең киләчәгебез, ул безнең иң ямьле көннәребез. Шуңа күрә мәхәббәттә яшәгез. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сез ничек уйлыйсыз? Мәхәббәт булмаган гаиләне саклап калырга кирәкме? Үз фикерләрегезне комментарий рәвешендә калдырсагыз иде. Мин тапшыру ахырында сүзне журналист Розилә Сафинага бирәм. Ул бик матур мәхәббәт турында шигырь укыр. Мин сезнең белән саубуллашам, мәхәббәттә яшәгез. Рәхәт миңа, син киләсен көтү. Үзе газаплы да, үзе ләззәтле. Җаныма саф сөю уты тотып, тутырам көтү сәгатен. Мин көткәнне беләсең син. Шулдыр ул ярату, сагыну рәхәте. Сөюнең рәхмәте. Ләззәтле бу көтү сәгате. Я әйт инде, миннән башка ул бәхетлеме? Таң җиленнән сорадым. Я әйт инде, бәхетлеме? Алмагаштан сорадым. Таң җиле аның хәбәрен алып килгән. Ялгыз йөри, башын игән. Алмагашка парсан дугач килеп кунды. Сиңа кадәр ул бәхетле иде. Аңладым, аңладым, аңладым. Мин синеке бүген. Юк, мин синеке. Юлдыз карый безгә,
ул кемнеке? Ышанасы идем, ышан миңа. Яратасы идем, ярат мине. Ә мин гашыйк инде, мин дә җаным. Син бит йолдыз, Зөһрә кыз. Ә син имен, юк, юк, син нарат. Көлмә инде җаным, миңа карап. Мин яратам сине, мин дә сине. Бу икәүнең мәхәббәтен якты йолдыз күрде. Ай янында бүген ул да ялгыз иде. Йөрәктәге якын кешем син, чит якларда эзләп таптым. Күзләреңнең кара диңгезенә чумдым һәм баттым. Хәзер исә гел сагынам, син минем бәхет бишегем, син чишмәле инешем. Ерак еллар, юллар гизеп, мәхәббәткә килешем. Мәхәббәткә килешем.